Исәнмесез, эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Әтиенләр белән киләләр, каралалар. Дәгъвалаганчы булдырмый калу хәерле. Кеше иман белән туа, ләкин аны бөтен кешедә саклап яшәп бетерә алмаска мөмкин. Егет кешегә 70 төрле һөнәрдә аз. Рәфкать Шаһиев китабын тәкъдир итте. В дальнейшем карыйбыз инде тагы уровень Приволжский федеральный округны үткәрергә монда. Калабызда нәфис гимнастик һәм тэквондо буенча ярышлар узды. Мәктәп укучылары өчен җәйге каникуллар башланды. Димәк, әти-әниләр өчен дә җаваплылык мәсьәләсе тагын да актуальләшә. Һәр әти һәм әни каникул чорында балаларының куркынычсызлыгын кайгыртырга тиеш. Бу хакта белгечләр кабат-кабат искәртә. Теманы Рәдифә Нугманова дәвам итә. Нияз Гыймрановка 19 яшь, самокатта трюклар ясаган вакытта ялгыз чыгылып аягын берничә җирдән сындырган. Гипста инде ул 1 ай, әле тагын кимендә 3 ай йөрисе бар ди. Сакланырга кирәк, бик каты йөрмәскә, коргалап йөрергә. Самокатта тагын йөрәчәксезме? Юктыр. Куркам азгына. Нияз кебекләр бирегә еш килә. Пункт мөдире Айдар Гыниятуллин сүзләренчә, табиблар көненә уртача 150 кешене кабул итә. Араларында балалар да шактый. Безнең хәзерге вакытта где-то 12 кеше мин принимайттым бүген балаларны. Әти-әниләр белән киләләр, каралалар, куллары, аяклары, бармаклары зур нык травмалар булган кешеләрне нык яман без булдыра алмаган кешеләрне без җибәрәбез медсанчастька. Имгән очракларының 70% көнкүреш категориясенә, 10% җитештерү категориясенә карый. Бу күрсәткечләрдә 15%-ның яралану очраклары балаларга туры килә. Алар уен мәйданчыкларында яралана, велосипед, самокатлардан егыла. Шуңа күрә әти-әниләргә бу чорда аерата игътибарлы булырга кирәк ди табиб. Өстәвенә балаларга бик кечкенә вакыттан ук шәхси мисалыңда юлларда үз-үзеңне дөрес тотарга өйрәтү зарур. Язмышына язылганын күрми, адәм баласы үлме ди халык, ләкин шуңа каршы Аллаһы Тәгалә саклаганны саклармын дигән гыйбарә бар. Шуңа күрә белгечләр һәр кеше аяк астына һәм уңга-сулга карап йөрергә тиеш дип киңәш итә. Бары тик шул чиракта гына травматология бүлеге пациенты булмый калырга мөмкин. Рәдифә Нугманова, Дамир Корбанов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ознакайда радио сөйшеләр орбиталь станция экипажы белән чираттагы 6-нчы сеанс үткәрделәр. Мондай мөмкинлекләр Татнефть компаниясе тарафыннан алынган грантны тормышка ашу кысаларында башкарыла. Сеанс барышында балаларның сорауларына космонавтлар Олег Артемьев, Денис Матвеев һәм Сергей Крысаков җавап бирде. Галәмдә тормыш ничек бара? Бу хакта Эльмира Шәрифуллина белеште. Спорт радиолемтә түгәрәге республика дәрәҗәсендә генә түгел, бөтен ил буенча уникаль проект. Биредә 6 яшьтәге балалардан алып 74 яшькә кадәр өлкәннәр шөгыльләнә. Дөньяның иң ерак нокталарына радиолемтә үткәрәләр, фәнни космик экспериментларда катнашалар, орбиталь станция экипажлары белән аралашалар. Сюда приглашены дети из сельских поселений. Монда авыл җирлекләрендә яшәүче балалар чакырылды. Мин шәхсән үзем чыгып йөреп сайлап алган балалар. Урманайда, Илбәктә, Тымытык, Кәкреелга авылларында булдым. Сорауларны балалар белән бергә әзерләдек. Мондый сеанс елга 2 тапкыр үткәрелә. Задать вопросы космонавтам мы собрали. Космик радиолемтә сеансы якынча 15 минут дәвам итә. Бу вакыт эчендә 20 сорау бирергә мөмкин. Аларга Роскосмос космонавтлары Олег Артемьев, Денис Матвеев һәм Сергей Крысаков составындагы 67-нче озак вакытлы экспедиция экипажы җавап бирә. Какую музыку вы слушаете и танцуете ли вы на МКС? Прием. Музыку мы слушаем самую разнообразную. К счастью, у нас есть возможность слушать даже онлайн. Через специальные сервисы, не обязательно вести всю свою музыку с земли. Барысына да җавап бирергә өлгерү өчен космонавтлар алдан әзерләнгәннәр. Сораулар төрле һәм кызыклы. Какие изменения состояния здоровья происходят у космонавта на МКС? Возможно ли полеты на Марс и когда? Прием. Вы едете, когда захотите или строго по режиму? Прием. Аралашу экипаж ағзалары белән генә шикләнмәде. Видеолемтә буенча Сергей Самбуров белән дә шалтыратыштылар. Ул Энергия ракета космос корпорациясенең баш белгече һәм хәзерге заман космонавтикасына нигез салучы Константин Циолковскийның оныкчыгы. Спорт радиолемтә түгәрәген үстерүгә Татнефть компаниясе зур ярдәм күрсәтә. Бу юнәлешне үстерү өчен гомуми суммасы 1,5 миллион сумны тәшкил иткән 2 грант бүлеп бирелгән.
Илмира Шарифуллина, Рамиль Исламов, Рөстәм Акбаров. Яңалыклар вакыты Луш Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт язучылары халкыбызны өр-яңа әсәрләр белән шатландырып торалар. Әлмәт Татар драма театры бинасында чираттагы китап тәкъдир итү кичәсе булып узды. Анда безнең иҗат төркеме дә булып кайтты. Инҗи Хәсәншина дәвам итә. Әлмәт язучылары берлеге рәисе, Әлмәт таңнары газетасы баш мөхәррире Рафкат Шаһиевның өр-яңа әдәби әсәре чыгу уңаеннан тәкъдир кичәсе узды. Әлеге чарада татар җәмәгатьчелеге вәкилләре, укытучылар, язучылар, театр хезмәткәрләре катнашты. Рафкат Ширияздановичның «Элеккечә түгел без генә» дигән китабы әдәбиятның матур тагын бер үрнәге булыр, кулдан кулга күчнеп йөртеп укылачак китабы булыр дигән ышанычта калам. Һәм авторның инде бу беренче генә әсәре түгел. Без авторны инде шәхес буларак күптәннән беләбез. Автор «Элеккечә түгел без генә» китабының язылу тарихы белән таныштырды. Мәскәүдән поездда кайтканда вакытта Рафкат әфәнде бер вагонда ерак җирләрдән туган якларына кайтучы өлкән яшьтәге татар хатыны белән сөйләшеп китә һәм аның язмышы повестьның төп сюжетына әверелә. Бу әсәрдә катлаулы тормыш юлы үткән, бөтен авырлыкларны да Аллаһ Тәгаләгә нык ышану ярдәмендә җиңеп чыга алган, туган иленнән читкә китеп тә гади, тырыш һәм эшчән татар хатыны булып кала алган Айша ханымның гыйбрәтле язмышы тасвирлана. Әлеге повестьта әйтергә теләгән фикерем, кеше иман белән туа, ләкин аны бөтен кешедә саклап яшәп бетерә алмаска мөмкин. Менә шуны сакларга үзендә көч табарга. Һәм инде булганына шөкер итеп, динебезнең барлыгын берлеген тоеп, үзеңнең җаныңда саклап яшәргә кирәк дигән төп максатым шушы иде. Яңа чыккан әсәр укучыны гыйбрәтләнергә һәм уйланырга мәҗбүр итә. Һәм әлеге китапны автордан яки Әлмәт таңнары газетасы редакциясеннән сатып алырга мөмкин. Инҗи Хәсәншина, Марат Хәлиуллин, яңалыклар вакыты, Әлмәт Луч телекомпаниясе. Калабызда Татарстан Республикасының тхэквондо буенча ачык турниры узды. Мирас спорт комплексы 100дән артык катнашучыны җыйды. Уфа, Казан, Яшьчалы, Менделеевск, Алабуга, Түбән Кама, Зәй, Питрәш һәм Тукай районнары данын яклаучы спортчыларны без дә күреп кайттык. 2008-2014 елгы спортчылар арасында җиңүчеләр 3 яшь категориясында билгеләнде. Бүләкләү тантанасын Татарстан Республикасы Тхэквондо Федерациясе президенты, Россия Федерациясе Тхэквондо союзы башкарма комитеты әгъзасы Рафис Мусин үткәрде. Я посещаю тренировку по тхэквондо уже как 4 года. Посещаю, потому что для меня это как профессия. 220дән артык илдә популяр булган тхэквондо олимпия спорт төре. Аның үзенчәлеге сугышу һәм бәрү өчен аяк куллану мөмкинлеге. Әлмәт ул спортлы кала. 5нче ел безнең спорт төре монда үсә, ди республикабызның тхэквондо федерациясе президенты Рафис Мусин. Заманында ул Әлмәтнең 65нче махсус уку йортын тәмамлаган. Дасафта укыган һәм 84нче елда биредән армия сафларына киткән. Әйбәт каршы алдылар, организация әйбәт эшләнелгән и дальнейшем карыйбыз инде тагы уровень Приволжский федеральный округны үткәрергә монда и официальные соревнованияларны үзебезнең республиканыкын. Круг соревнований. Калабыз спортчылары шәп нәтиҗәләр күрсәтеп 3-1, 5-2, 4-3 урын алды. Уку елы дәвамында калабызда мәктәп укучылары һәм студент яшьләр спартакиадасы барды. Ул 9 спорт төре буенча ярышларны берләштерде. Ниһаять, спартакиаданың нәтиҗәләре билгеле булды. Баскетбол, теннис, футбол, җиңел атлетик һәм башка спорт төрләре буенча узган ярышларда 25нче мәктәп физкультура һәм политехника техникумы һәм нефть институты җиңүчеләр булып танылды. И победитель Альметьевский колледж физической культуры! Олимпия резервындагы спорт мәктәбендә спорт гимнастикасы буенча муниципаль ара ярышлар узды. Спорт бәйрәмендә Әлмәт, Казан, Яшьчалы һәм Түбән Камадан 150 гимнастика белән шөгыльләнүче кыз катнашты. Балаларны яклау көненә багышланган матур ярышларны без дә күреп кайттык.
Спортчылар 3-нче үсмерләр разрядыннан спорт мастеры программаларын үтәде. Кызлар өчен бу тренировка елын тәмамлаучы соңгы стартлар булды. Һәр катнашучы бар көченә тырышып, ел дәвамындагы иң яхшы чыгышын күрсәтергә һәм бер разрядка биегрәк күтәрелергә омтылды. Спорт гимнастикасы буенча ярышларда 150-гә якын спортчы катнаша. Алар Казан, Яршалы, Түбән Кама һәм Әлмәт данын яклый. Гимнастика барлык спорт төрләре өчен дә физик әзерлекнең нигезе. Спортта кирәк булган сыгылмалылыкны, көчне һәм координацияны нәкъ гимнастика үстерә дә. Монда мотор, полниклар мотор. Миңа гимнастика бик ошый. Минем 3-нче разряд. Мне нравится гимнастика. Хожу сюда почти 5 лет. У меня первый взрослый разряд. Яңа гына көрәшкә килүчеләрне дөрес йылларга өйрәтсәләр, гимнастика белән шөгыльләнә генә башлаучы сабыйларны башта дөрес йөрергә, арканы тотарга өйрәтәләр. На женской гимнастике 4 снаряда. Это опорный прыжок, брусья, бревно и вольное упражнение. Вольное упражнение выполняется под музыку. Также у нас еще есть хореография. Мы берем элементы акробатики. Любовь Гумзякова Әлмәтнең спорт гимнастикасы бүлеге баш тренеры. Һөнәренә 83-нче елда килә. Бүген аның 9 разрядлы спортчысы һәм 9 спорт мастеры кандидаты булган гимнастлары бар. Мәсәлән, 14 яшьлек София Рыжикова киләсе елга спорт мастеры кандидаты нормативын тапшырачак. Я выбрала гимнастику, потому что мне очень понравился этот спорт. Занимаюсь уже тут 9 лет. Просто очень интересно. Можно по городам поездить, все узнать, разузнать, новому научиться. Научиться бороться со страхом. Ярышлар 2 этапта узды. Беренчеләрендә Әлмәтнең гимнастика белән шөгыльләнүче кызлары катнашты. Җиңүче һәм призер булучылар башка шәһәр спортчылары белән беренчелек өчен көрәште. Нәтиҗәдә 24 комплект медаль уйнатылды. Җиңүчеләр мактау грамоталары һәм медальләр белән бүләкләнде. Башка катнашучылар җиңүгә омтылыш өчен дипломлы булды. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсәншин һәм монтаж операторы Олия Берамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыйк.